В планах Акыл фабрикасы, фабрика мысли проводить в течение года, her ayını türlü temalar alıp, mesela medya teması kızık, şulay SMI teması kızık, internet instrumentları teması kızık. Hem başka bir küp temalar bayani tatar tili utip kirmegen, tatar temasali utip kirmegen. Bir küp instrumentlar hem texnologiyalar, kaysilarını biz özümüzden işte kullanmayız. Lakin alar bizning yanında yürüy, alar qaydır havalar düşüp yürüy, anında alarga hem kullanırga gana kerak. Şuna göre alga taba bizning rasmiy akkauntlarga yozilg'iz, qarab borig'iz. Oy sayin, yeyse 2 oyga bir temaga bag'ishlangan shunday Akıl fabrikasi o'z ochadi. Akıl fabrikasi ушундай магариф проекты деп айтып була. Ул татар яшьләре өчен нидер перезагрузка деп әйтим мен рус телендә. Без милли үзан турында сөйләшәбез, тарихи үзан турында сөйләшәбез. Бу Акыл фабрикасының беренче темасы. Анарсын Алла бирсә, киләчәктә дә без Акыл фабрикасы шул образовательный проектның башка этапларында модульләрен башкарабыз. Анда бәлки без журналистика турында сөйләшәбез, татар журналистикасы турында кичкенә СМИлар, small медиаларны үстерү буенча тарих турында гына түгел, тил турында да Алла бирсә сөйләшәбез киләчәктә. Бу безнең киләчәккә юнәлдерелгән зур магариф проекты дип әйтеп була. Менә син милли үзаңны күтәрү өстендә эшләячәкбез дип әйттегез. Бу һәрбер утырышта күтәреләчәкме милли үзаңны аңлату? Әйе, безнең бу тема, бүгенге темалар алар багышланган милли үзанны тарихи үзан аркылы үстерү турында. Ягъни менә без татар милләтенең баганалары турында сүз алып барсак, мәсәлән, шулай дип алып барсак, шундый баганалар, берсендә ул тел, икенчесендә ислам, өченчесендә тарих. Һәм менә шундый иш баганада тора безнең милләтебез. Әгәр дә бер багананы, мәсәлән, тарихны алып куйсак, инде ул безнең милләтебез сиркенә башлый. Шуңа күрә яшьләр арасында тарихи кыйммәтләрне, тарихи белемне тарату ул бик тә зарури әйбер дип уйлыйбыз. Татарстанның фикерләре үзгәчә. Без Сарытау шәһәрендә, үзгә төбәкләрдә үзгәчә яшибез татарлар. Шуңа күрә монда инде бу төп белем, монда татарлар күп, уйлар күп, фикерләр күп. Чөнки без аларны тыңлап, Акыл фабрикасын утырып тыңлап, алар белән эшләп, минемчә инде яңалыкларны алып, үзебезнең шәһәргә килеп кайткач инде алны тапшырырга кирәк. Әлбәттә безнең анда уже яшьләр көтеп калды һәм аларга уже абдырап сөйләргә кирәк.